Muhterem караучыларым, бүген без сезнең белән актуаль мавдукларга, актуаль мәсьәләләргә сөйләшергә тырышырбыз. Ул да булса кешенең тормыш рәвеше, тормышы, яхшылыкта тырышу, изгелеккә аяк басу аталышы өлкәләрдә. Көндәлек безнең актуаль проблемаларыбыз, бездән җавап таләп итүче мәсьәләләребез, кайвакыт безнең тормыш рәвешебез өстендә фикер йөртергә, уйланырга этәрә безне. Җәмәгать, кемне генә алсак та, барчаларыбыз да бәхетле яшәргә телибез, гаиләләребезгә исән иминлек телибез, шатлык хисләрен тыярга телибез. Җәмәгать, дөрес, булар барысы да дөрес. Чөнки татар мәкален генә алган вакытта да куян һәм бүре иртән уянгач, икесе дә тормышларын шавудан башлыйлар. Бит куян шапмаса, ул бүренең ризыгы булыр һәм тормышын дәвам итә алмас. Ә бүре аны тотмаса, ул ач калып, үз тормышын дәвам итә алмас. Аллаһ субханаһу ва тааля барчабызга да мәгълүм булганча, кешене шушы җир шарына тиккә җибәрмәгән. Аны сынар өчен кемнәр инде безнең арабыздан яхшылыклар кылыр, ә кемнәр киресенчә яманлыкка тартылып, ягъни начарлык гамәлләрен кылып, шайтанның вәсвәсенә бирелеп яшәрләр. Аллаһ Тәала үзе дә Коръән-и Кәримендә әйтә: "Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун." Дөреслектә мин кешеләрне һәм җиннәрне миңа гыйбадәт кылсыннар өчен генә яраттым дип әйтә. Җәмәгать, әйе, бу дөрес. Әмма ләкин бүгенге көннәребездә ошбу аятны кайвакыт дөрес аңлап бетермибез. Аллаһ субханаһу ва тааля безне фақат гыйбадәт кенә кылыгыз, намаз гына укыгыз яки уразада гына булыгыз дип әндиме. Эшләмәгез, гыйлем алмагыз, карьерагызны төземәгез. Мөхтәрәм җәмәгать, бит Аллаһ Тааля үзе безне яратучы зат, ул безне мизгел саен тәрбияләп торучы затыбыз. Аллаһыбыз, әллә ул безне белмиме? Әлбәттә, белә җәмәгать. Аллаһ Тааля безнең хаталанашагыбызны да, безнең ялкауланашагыбызны да, тормышның җиңел булмавын да җәмәгать, гынахларга баташагыбызны да бөтенесен белә бит. Аллаһ Тааля үзе Коръән-и Кәримендә әйтә: "Бада аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим, инна ма'ал усри юсра." Дөреслектә авырлыктан соң җиңеллек килә, җиңеллектән соң авырлык килә, һәм алар кабатлана бит. Алар кабатланып киләләр. Җәмәгать, төп әйтәсе килгән фикерем ул да булса шул. Гыйбадәт ул Аллаһ субханаһу ва тааля яраткан һәм риза булган бар эшләр һәм сүзләр. Димәк, шунардан нәтиҗә ясарга кирәк. Әгәр дә без Аллаһ ризалыгы өчен тормыш артыннан чапсак та, дөнья артыннан чапсак та, әмма ләкин шул ук вакытта Аллаһ Тәгалә кушканнан үтәсәк, ягъни гаиләбезне хәл ризык белән ашатырга тырышсак, балаларыбызга хәерле тәрбия бирергә тырышсак, булар бөтенесе дә гыйбадәт җәмәгать. Әйе, бүген бәлкем без сезнең белән 5 намаз да укымыйбыздыр. Бәлкем безнең уразабыз да инде аксап киләдер. Әмма ләкин җәмәгать, шуның белән үзебездән ныкта куймыйк. Чөнки әйе, тагын бер кабатланып әйтәм, хәтта фикерләсәк тә, бәлкем безнең яхшылыкларыбыз да аздыр. Күбрәк гынахка батканбыздыр. Әмма ләкин җәмәгать, бу тәмам дигән сүз түгел. Ягъни үз тормышыбыздан нык та куймыйк, киресенчә тырышыйк үзгәрү юлына, яхшылык янына. Аллаһ субханаһу ва тааля бит ул яңадан тормыш башлаучыларны, ягъни тәүбә кылып, яңа биттән башлаучыларны ярата һәм үзе дә әйтә: "Инналлаһа юхиббу тәввабин." Дөреслектә Аллаһ Тааля тәүбә кылучыларны яратадыр. Җәмәгать, Аллаһ субханаһу ва тааля диннең һәм безнең тормышыбызның җәмәгать тәртибен үзе салган, безне белә, хәтта без үзебезне белгәнчегә кадәр күбрәк тә. Шунда бер галимнең әйткәнчә, мин дә ошбу сүзләрне китерәсем килә. Дөреслектә ышану, ягъни кешенең күңелендә булган иманы, ул да булса бер кош шикелле. Һәм кошның төп агъзалары ул да булса баш һәм ике канаты, һәм бу галим әйтә баш, ул мәхәббәт. Ягъни иманның башы ул мәхәббәт җәмәгать. Чөнки бар кеше тормышында нигезләнүче бар нәрсәнең нигезе ул мәхәббәт. Чөнки яраткан затыбызны яратабыз, балаларыбызны яратабыз, әти-әниләребезне хөрмәт итеп яратабыз.
Нәкъ шулай Аллаһ субханаһу ва тааля безне мизгил сайын үз хавасын сулаттыра, үз суларын ишәйттерә, үз ниъмәтләрен биреп тора. Без аны яратырга тиешбез. Һәм яңадан ике канаты бар бит. Берсе аның курку, икенчесе аның өмет. Курку, җәмәгать. Әгәр дә ул кыскарса, бу яхшылыкка илтмәс. Нәкъ шулай ук, әгәр дә безнең өметебез зурайса, һәм яки кыскарса, ул да яхшылыкка илтмәс, җәмәгать. Чөнки кашан кеше киресенчә күп итеп Аллаһ Тәгаләдән нык итеп курка башлый. Ул нәрсә ди? Ул безгә шулай дип әйтә. Юк. Мин инде күп гөнаһ кылдым. Аллаһ субханаһу ва тааля мине гафу итмәс. Ул мине җәһәннәмгә ыргытыр. Мин ничек итеп мин яңа тормышны яңа ак биттән башлыймсың? Юк ди. Без киресенчә беләбез, Аллаһ субханаһу ва тааля кеше Аллаһ Тәгаләгә кайтса, тәүбә кылса, Аллаһ Тәгалә бар гөнаһларны да гафу итә аламын ширктән башка дип әйтә бит. Һәм нәкъ шулай киресенчә, җәмәгать, әгәр дә кеше өметкә күбрәк тартылса, ул нәрсә дип башлый? Ул әйтә безгә: ярар, Аллаһ Тәгалә гафу итәр әле. Ярар, бу бит кичкенә гына. Жарар диеп, инде хаман Аллаһ Тәгаләгә кайтуны ярага итә. Мөхтәрәм кардәшләрем, мөхтәрәм караучыларым. Инде без йөрәкләребез белән, иманнарыбыз белән, күңелләребез белән бу алтын уртаны татыйк. Мәхәббәтләребез дә иң авалга булсын. Өметләребез һәм куркуларыбыз бер тигез барсыннар. Һәр даим вакытта изгелеккә тырышыйк һәм иң мөһиме кешелекле булыйк. Мөхтәрәм